Сәхнәдә Рүстәм Асаев. Үч батыр. Советлар Союзы ұйышуыны 60 ел тулуга багышланган Россия армиясына, авиациясына һәм флотына ярдәм итүче ирекле җәмгыяте өлкә комитеты оештырган конкурста 3 батыр җыры беренче урынны алды. Җырның авторлары композитор Сара Садыкова һәм шагыйрь Самат Шакир. Бу җыр Сталинград өчен авыр көрәштә һәлак булган испан егете Робин Ибарроли, урыс учучысы Владимир Каменчиков һәм татар егете артиллерист Хафиз Фәттахетдинов турында. Бүгенге көндә Мамаев курганда бер кабердә 3 батыр ята. Рояльдә Айгөл Зәйнуллина.